Тапшыруны дәвам итеп, электрон почтабызга килгән тагын бер котлау хатын укып китәбез. Әлеге котлау хатында шундый юллар бар. Зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Шигоны бистәсендә гомер кичерүче Сулейманова Сания Мухаммедшевна матур туган көнен билгеләп үтә. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән апасы Сәдәт, сиңелләре Әлфия һәм Наҗия гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Яраткан сеңелем һәм апабыз. Тормыш сукмагында сиңа бары изге эшләр генә юлдаш булсын иде. Бәхетле бул, сәламәт бул, бүгенгедәй мәрхәмәтле булып кал. Һәр вакытта да яныңда якын кешеләрең булсын. Ягымлы, ачык күңелле кардәшебез. Синең һәр эштә булышырга ашкынып торуыңа, ярдәмчел булуыңа сыкланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый игътибарлы, туганчыл булып кал кадерлебез. Котлы булсын олы туган көнең, зур шатлыклар каршы алсыннар. Әгәр булган булса, борчыларың үткән тормышыңда калсыннар. Якты кояш гел елмаеп шулай сипсен нурын алсы йөзеңә. Туган көнең котлы булсын, озын булсын гомерең. Мәңге яшь бул хисләреңдә, картаймасын күңелең. Бәхет алып килсен еллар, кайгы хәсрәт килмәсен. Шатлан да кел, җырлап яшә, картаюны белмәсен. Кадерлебез, син бит безнең якын кешебез. Бу тормышта ыгы-зыгы, мәшәкать булса да, син туганнарны, якыннарыңның барын бер кайчан да онытмыйсың. Киресенчә, гел шалтыратып, хәлләр белешеп яшисең. Бит пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кардәшлекне белгән кешегә Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә дә ягымлы караш белән карар дигән. Якыныбыз, тормышның барлык авырлыклары да артта калсыннар. Күңеле алтын кешенең бәйрәме дә күңелле. Көн дә үткәрәсе килеп тора туган көнеңне. Туган көндә үзеңне дә мактысы килеп тора. Мактап тормыйк, шәплегеңне барсы да белеп тора. Бәхет кенә алып килсен дуасы иртәләрең. Татып яшә дуслар иңен, гүзәлләр иркәләвен. Кайгылары урап үтсен, авырлыклар җиңелсен. Юкка барга баш иярлек кыз түгел бит инде син. Шатлыкларың артып торсын, калкып торсын кесәң дә. Бу заманда ул да кирәк, нәрсә генә дисәң дә. Хөрмәтле Сания апа, бар якыннарыгызның теләкләренә чын күңелдән кушылып, Халидә Бигичева башкаруындагы матур җырны бүләккә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Биеп кенә кыдрысларын бергәләшеп, күтәрә китә безнең кичләр. Матур гына итеп биеп, көлеп җырлап үткәрик әле. Çaklarda күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын, тормышың күгә, кояш нурын сибә, тик сиңа бүген. Сагышларны онут, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетләреңә якынлардан чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә
şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Çın dostlarım terek olsun, sina avır çaklardan. Sınalgan yüreğin dipsini güçlere, durmuş yollarında bir güç girek. Yürekteki cırını cirge taratıp, cırlıyım senin için seni yaratıp. Günelenge şartılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelenge şartılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Senin büyügen türlü bülekler, canı köngülden çıkma matur tilekler. Şartlık da kaygıda bulik biz birge, ayırmasın yazmış bizine ömürge. Köngüline şartlık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelenge şartılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelenge şartılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda. Günelenge şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina avır çaklarda.